дигән бәйрәмне үткәрү елда бер традициягә әверелде. Безнең туган телебез татар теле ЮНЕСКО тарафыннан бөтен дөнья халыкара аралашу теле дип саналган 14 телнең берсе санала. Аның матурлыгы халык җырларында, әдипләребез иҗатында чагыла. Кайдан аны табарга? Белмибез юл алырга. Без белмибез сезне дә, хәтта үзебезне дә. Кем без? Казмы, Шипшекме? Паулин, әллә сыерчыкмы? Кемләр без? Нинди шиби? Без бит пингвин. Шүрәле нинди әкияттән? Шүрәле әкиятеннән. Шүрәле әкиятен кем язган? Габдулла Тукай язган. Димәк, без Габдулла Тукай әкиятләре иленә килеп чыктык, әйме? Хәзер без Габдулла Тукайның шушы әкияте нигезендә төзелгән Динара Филовна безгә менә бию куйды. Шушы әкият нигезендә хәзер шушы биюне без карап китик. Үзләренең эшләре турында сөйләшәләр икән. Сөйләшәләр дә кем нәрсә ярата, нинди азык тәмлерәк дип бәхәсләшәләр икән. Мяу, мяу. Иң тәмлесе сөт. Сөт нәрсә ул? Ул бит сыек, тамакны туйдырмый. Ау, юк. Менә Бер төп чүплек кенә. бердә шүплек кенә тамак туйды. Булмый. Шулай матурына яшәп ятканда карчык бик нык авырып киткән. Синең бит 3 кызың бар, ник чакырмыйсың аларны? Гомер буе алар өчен яшәгәнсең, хәзер аларны чакырырга кирәк, бик чакырырга кирәк. Хәзер инде алар сиңа хезмәт күрсәтсеннәр. Әниегез бик каты авырый, аңарга ярдәм кирәк. Ул сезне бик нык көтә. Bir barar idim de bit. Benim tabaklarım yuğmagan kol bit. Alarını yuğ bitirmişe yuğga çıkıp kite almayım şol. Ул вакытта уртанчы кыз тегеп утыра икән. Әниегез бик каты авырый, хәле бик начар, сезне көтә, аңа сездән ярдәм кирәк. Тизрәк кешеләргә куаныч та, ярдәмчел дә бул. Ярдәмче булсаң кешеләргә, алар синең ярдәмчелегеңне бер кайчан да онытмаслар.